Минем иң якыннарым, яратканнарым, иң кадерле кешеләрем. Алар сез. Әйе сез. Бүген минем бәйрәмем табыны артында утырган иң якын кешеләрем. Бүген миңа 18 яшь тулды. Бу сәбәп түгелме соң? Сезне яратып, күңелемдә булган бар изге хисләрне җиткерер өчен. Әлбәттә, сәбәп. Шуңа күрә бу видео язманы мин барчагызга да багышлыйсым килә. Уңайлырак утырыгыз. Бәйрәм минеке генә түгел, сезнеке дә. Кемнән башлыйм рәхмәт сүзен? Әлбәттә, әтиемнең 2 фәрештәсе булган, яраткан Зәкия әбием һәм кызганычка каршы бәйрәмемдә утыра алмаган мәрхүмә Сәйит бабакамнан. Сез әйтерсез, бабаңны ныклап исеңдә дә тотмыйсыңдыр диеп, ялгышасыз. Бабам да минем йөрәгемнең түрендә иң олы бер пучмагын яулаган кеше. Һәм тормышымның авыр көннәрендә мин сезгә күрсәтмичә анардан ялварып ярдәм сорыйм. Ул мине ишеткән сыман була. Барысы да җайланып китә шул чак. Һәм шунда мин аңа ышандырып куям. Бабакам, бер кемгә дә үз-үземне кимсетергә бирмәячәкмен дип. Чөнки мин әбекәй белән сезнең оныгыгыз димен. Үлеп яратам сезне, кадерлеләрем. Әниемнең дә 2 сөеп туйгысыз, газиз фәрештәләре. Мине һәр чак аңлаучы, кадерле Марат бабакам һәм Халидә әбием бар. Бүген бәйрәм көнендә сезгә дә олы рәхмәт укыйсым килә. Ни өчен дисезме? Беренчедән, газиз әнием өчен. Икенчедән, сез генә бирә алган чын әби бабай назы өчен. Мин сезне шул кадәр көчле яратам. Һәм гомерем барышында хәлемнән килгән кадәр ярдәм итәргә ышандырам. Яшәгез генә сез озын-узак. Мине бәхетле итегез. Бабакамнар, әбикамнар, карагыз миңа. Мин үсеп җиттем. Дәү кыз булдым. 18 бит. Ышанасызмы? Беләм. Мин һаман сезгә кичкенә оныгыгыз. Шулай булып каласым да килә алдада. Ә сез минем иң газиз әби бабамнар булып калырсыз. Сезнең сыман әби бабамнар бу җирдә булмаячак. Ә хәзер үземнең 2 ышанычлы канатыма, ару-талу белмәс, минем өчен янып яшәгән иң сөекле әнкәем һәм иң кадерле әткәемә мөрәҗәгать итәм. Алтыннарым минем. Башлап балачак, йокысыз төннәр, беренче адымнарым, сүзләрем, балалар бакчасы, мәктәп. Тоймадыгыз да, кечкенәгез үсеп җитте. Сезнең 18 еллык мәхәббәт җимешегезгә әверелде. Күзләрегезгә сөеп карыйсым килә. Мин беләм, кайчак артык иркәләнеп назланып та куям. Ләкин бу озакка бармый бит. Чөнки мин сезнең кан, сезнең җан. Миңа әле яңа 18 яшь тулды. Алда безгә сезнең белән бик күп юллар үтәсе дә, сулар кешәсе бар. Ләкин бүгенге бәйрәм көнендә мин ышандырам сезгә. Алла бирсә, гомер барышында безнең кызыбыз дип горурланырсыз. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә. Кулларыгыздан үбеп, иңнәрегездән кышып, берне үтенәм. Зинһар, исән булыгыз, озак яшәгез, мине бәхетле итегез. Мин сезне илаһи мәхәббәт белән яратам. Ә хәзер бу дөньяның минем өчен мәгънәләре булган кешеләремә күчәм. Яраткан апакаем һәм иң сөекле алтын төмәм Азалькам. Мин бәхетле, әйе, бәхетле. Чөнки әтиәнием миңа сезне бүләк иткән. Апакам, рәхмәт сиңа, татлы балачагым өчен. Әйе, җырладык та, җыладык та, шатландык та, хурлаштык та синең белән. Ләкин ахыр чиктә барыбер иң чын сердәшчеләр, дусларга әверелә идек. Мин гел сиңа ошарга тырыштым. Апам, минем тормышым маягы булдың син. Син һәр вакыт мине аңладың, якладың, сакладың бар заттан. Барысы өчен дә мең рәхмәт. Күз яшьләре аркылы яратам дип әйтәсе килә. Азалькам, бәлки бүген син видео язманың эчтәлеген аңламассың да. Чөнки син әлегә кечкенә куянчыгыбыз. Ләкин үсеп җиткәч, бу видеоны карарсың дип өметләнәм. Шуңа күрә үз язмышымда синең ролең турында да әйтәсем килә. Син безнең яшәешебезгә ямь өстәүчебез. Көндәлек көн күрешебезне якты төсләргә буяучы акыллы җимешебез. Раббым сине исәнлектә, иминлектә, әти-әнием белән бергә үстерегәле. Без сине яратабыз. Әти-әниемә шушы улы бүләк өчен, бер туган апа-сеңелем өчен улы рәхмәт әйтәм.
Мине бәхетле итүче кешеләр алар апам һәм Азалькам. Табын артында бүген тагын якын кешеләрем бар. Ул яраткан Рәшит абзием һәм Найла апам. Сезгә дә үз бәйрәмем көнендә рәхмәт җиткерәм. Миңа һәр вакыт кирәк киңәш бирүегез өчен, ярдәм итүегез өчен, аңлавыгыз өчен. Өстәвенә, үземдә булмаган иң кыйммәтле кешеләр, абыларым өчен рәхмәт. Сезгә бүген үз бәйрәмемдә озын гомер телим. Дәвам итеп, түрдә утырган тагын кадерле кешеләремә, Рәйсә апам һәм Марат абзиема да рәхмәт укыйм. Сез җир шарында иң татлы, иң акыллы, иң мәрхәмәтле кешеләр. Шуңа күрә Аллага шөкер, бер-беребезгә ярдәм итеп, аңлап, хөрмәтләп яшибез. Апам минем мәктәп директоры. Шуңа күрә кайвакыт шелтәләр дә эләгә торды. Ләкин бу шелтәләр минем өчен булды. Ул минем якты киләчәгем турында кайгыртып яшәвең, апам. Беләм аны. Сезгә дә Худайдан бары исәнлек сорыйм. Һәм бер туган апа-сеңелләрем шикелле якын булган апамнар өчен рәхмәт әйтәм. Әниемнең бер туганнары да биредә утыра. Алар да бит тормышымда гаять олы кешеләр. Илмира апам һәм Рафаэль абзием. Сез шулай ук бу якты дөньяда кешеләрне аңлый алучы, кирәк чакта ярдәм дә, киңәш тә бирә алучы якыннарым. Миңа бүләк иткән бер туган абзыйларым өчен мең рәхмәт сезгә. Бәхетле булып яшәгез, гомерегездә авырмагыз. Абзикаем Рафаэль һәм күптән түгел генә гаиләбезгә кергән Динара апам. Сезгә дә мин яратам дип әйтәсем килә. Без гел абзием белән бергә булдык. Алда да бу шулай булсын, Динара апам. Туганлык җипләрен үземчә яшигә әле. Илдар абзиема һәм Рамиска да сәлам итеп рәхмәт укыйм. Илдар абзием, ул бер кайчан да мөрәҗәгать итүеңне кире какмый. Ярдәм кирәк булса беренче җитә. Илмирага да алда бер-берсен яратып, шулай ук якын туганнар булып яшәргә язсын дип телим. Рамис, синең белән безне бабакаем әйтмешли аерылгысыз игъзәтләр диләр. Язмыш безне алда да аермасын. Әллә кемгә өйләнеп куйсаң да, онытма, сине яратучы алсуың бар. Без абый һәм сеңел. Монардан да олырак мөнәсәбәт тагын бармы икән? Бәхетле бул. Мин сине көндәшмәм, ләкин кимсетергә дә бирмәячәкмен. Эльвира апам һәм Рушан абзием, Самирам, Камиләм, сез дә минем якын кешеләрем. Шул кадәр яратам үзегезне. Сокланам сезгә һәм алда сезгә охшатып, матур гаиләдә корырга насыплар кылсын дип уйланам. Тормышыгызда бары бәхет, шатлыклар булсын. Мин яратам сезне. Лилия апам һәм Руслан абзием, Амирем, Алинам. Сез безнең кадерле, иң позитив туганнарыбыз. Гел мине аңлыйсыз, кечкенә дип тормыйсыз, бер тигез сөйләшәсез, аңламаганны аңлатасыз, ярдәм кирәксә беренче җитәсез. Моның өчен сезне дә Раббым үзе олыласын. Әкренләп төгәллим ахырсы. Барыгызга да зур рәхмәт. Бүген килгәнегез өчен. Мин сезне бик яратам һәм соңгы сүзләрем буларак 21 гасырда туганнар бер-берсен оныта башладылар дип әйтәм. Без, Аллага шөкер, бергә. Безне бер нинди замана таләпләре дә аермасын. Бәхетегез күп булсын. Һәр кешенең насыйп гомерләре язып куйылады тумыштан. Минем өлеш шул булгандыр инде. Качып булмый ахыр язмыштан. Сабый чаклар, бала вакытларым карнаварда гөрләп үттеләр. Яшүсмер елларым да артта калды. Балик булыр чаклар җиттеләр. 18 яшь. Бу гомернең бик күңелле мәле. Иң гүзәл бәйрәмем белән мине тәбриклегәле. Мине тәбрикләргә килгән бар туганны хөрмәтлим. Сездән башка яшәүләрне ничек икәнен беләлмим. Зур рәхмәт барчагызга. Мин сүземне төгәллим. Сезнең өчен бу дөньяда, сезнең өчен мин яшим. Миннән кечкенә, ләкин инде үсеп җиткән, хәтта бүген балик булган сеңелегездән рәхмәт сүзе белән бергә җыр да кабул итегез. Яратам сезне. Yaralarını yamap, kuşlarını aldap, yaşayız bit gümür idemiz. Dirlənəbiz mingə yaraklaşıb, kimgə başta bakmay hatta ötəbiz. Sikirsək də küpə diş almabız kükünü, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ötük, kişi bulup gidik,
Кеше булып җиргә туганбыз. Сикерсәк тә күпме тиш алмабыз күкне. Әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик. Кеше булып җиргә туганбыз. Кәлбеле юк туктап, әллә кемгә шутлап. Масаябыз белмиме күпкәме. Борын өскән менегән, әйтче без кемнән. Сикерәбез кайчан киртәнен. Сикерсәк тә күпме тиш алмабыз күкне. Әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик. Кеше булып җиргә туганбыз. Сикерсәк тә күпме тиш алмабыз күкне. Әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик. Кеше булып җиргә туганбыз. Yarsıybız, yanıybız, şansız da canыбыз. Күңелләргә ниләр оялый. Шыябыз малында, ирек шулпагында. Каман сырый нәфсе уялмый. Сикерсәк тә күпме тиш алмабыз күкне. Әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып яшик. Кеше булып җиргә туганбыз. Сикерсәк тә күпме тиш алмабыз күкне. Әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик. Кеше булып җиргә туганбыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик. Кеше булып җиргә туганбыз. Кеше булып җиргә туганбыз.